8 сентябрь көнне элек Татарстан Диния нәзарәте урнашкан хәзерге Хозур нәшрияты бинасында экстремизмга каршы көрәшкә багышланган түгәрәк өстәл сөйләшүе узды. Бирдә Диния нәзарәте ислам һәм православ дине әһелләре, дини уку йорты җитәкчеләре, җәмәгатьчелекне өйрәнүче фән галимнәре фикер алышты. 3 сәгатькә якын барган сөйләшүдә экстремизм белән көрәшүдә яңа алымнар да, бу эшләргә кайсы идарә җаваплы булуы да, афәт белән көрәшкә күп акча сарыф ителүе, нинди кануннарга нигезләнеп эшләнү турында да конкрет сүз булмады. Билгеле, экстремизм ул зур начарлык, әмма аның белән ничек көрәшергә монысы зур сорау. Очрашуда соңгы елларда җәмәгатьчелек һәм дини тормыштан югалып торган республиканың элекке мөфтие Илдус хәзрәт Фәйез дә бар иде. Татарстанда экстремизм мәсьәләсе дин белән ул җитәкчелек иткәндә ничек булган һәм хәзер дөрес булмаган мөселманнар саны кимегәнме, артканмы? Бу сорауга ул булай җавап бирде. Минем турыда теге бәлки начар шундый фикерләр йөрттеләр һәм минем исемнән, минем авыздан кирәкмәгән сүзләр минем авыздан чыкмаган рәвештә шундый сүзләр минем исемнән сөйләүчеләр булды. Дөрес булган һәм дөрес булмаган мөселман була алмый. Аллаһ Тәгаләгә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтсә, ул әлбәттә Аллаһ Тәгалә каршында мөселман. Бүгенге көндә сәясәт белән шөгыльләнгән мөселманнар бар. Динне тутыру урынына сәясәткә кереп киткән. Дин бүгенге көндә сәясәтләште. Элек коммунизм һәм капитализм сугышадыр. Хәзер бөтен дөнья һәм ислам капма-каршы куелды. Элек салкын сугышта капитализм, социализм лагере бар иде. Бүгенге көндә бөтен дөнья лагере һәм ислам лагере. Шул ук салкын сугыш кемгәдер ниндидер бер максат кына алышты. Шушында инде теге вакыйя кешеләрнең ниндидер үзләренең фаразлар билгеләү, үзләренең теге акыллы итеп күрсәтергә теләүләр шунда килеп кысыла һәм ул шөпшәр, аның ише шөпшәр һәр вакытта була, төрле киңәшләр, төрле аңлатмалар биреп, төрле чараларга чакырып, монысы дөрес түгел, җәмәгать. Менә бу гаепле дип кенә әйтеп йөрүчеләр дә күбәйде, ишәйде. Ул булачак та, әмма шушы иң беренче укыту, үзебезнең мирасыбызны саклау һәм инде сәясәттән качу. Илдус Фәйез сүзләренчә, экстремизмны ислам диненә генә бәйләп карау дөрес түгел. Һәр диннең үз экстремистлары бар ди ул. Мисал итеп, христиан, яһуд, будда диннәрен санап китте. Психотерапевт Рамиль Гарифуллин дини лидерларның эшеннән канәгать түгел. Аныңча, экстремизм ислам динен дөньяга таныта, ә дини лидерлар моңа сөенә. Ислам лидерлары кайсы вакытта бер нәрсәдә сөйләмиләр. Умолчание русча әйткәндә, молчуны. Бик күп шундый лидерлар бар безнең исламда. Алар менә ниндидер кыйммәт тоялар бу экстремизмдан. Чөнки бу вакытта исламга ниндидер бара внимание. Иң мөһиме минемчә, ислам хәзер буталган төрле сфералар белән. Кайда гына юк бу ислам, даже физикада бар. Физикада даже исламская физика әйтәләр. Менә бу постмодернизм кашан диннең төп нигезе югала башлады менә бу постмодернизм аркасында. Сөйләшүдә дини наданлык турында да сүз булды. Русия Ислам институты ректоры Рафик Мөхәммәтшин сүзләренчә, алар студентларны 4 ел буе традицион ислам нигезләренә өйрәтә, әмма экстремизмга килүдә башка сәбәпләр дә бар ди ул. Мәсәлән, без экстремизмның бер чагылышы дип икътисади проблемаларның хәл ителмәүлеген, мәсәлән, эшсезлек проблемасы. Кешенең эше булмаса, әлбәттә, нинди дә булса радикаль идеяларга бик тиз иярә. Чөнки ул башка җирдә хакыйкать эзли башлый. Социаль проблема. Мәсәлән, сәясәт өлкәсендә ул нинди дә булса хаксызлык күрсә, кемнедер рәнҗетүне күрсә, ул башка җирдә ул проблемаларны хәл иткән урыннарны эзли башлый. Һәм шуңа күрә аның теге мөселман халифаты дип хакылык эзләп анда барып җитү мөмкин. Татарстан Диния нәзарәтеннән түгәрәк өстәл сөйләшүендә Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Рөстәм Батров катнашты. Әлеге оешма турыдан-туры экстремизм проблемалары белән шөгыльләнергә тиеш, әмма ул Азатлык радиосы хәбәрчесе белән сөйләшүдән баш тартты.